Исәнмесез казанлылар. Без хәзер сезнең белән Татарстан Республикасының Милли музей ишек алдында торабыз. Безгә шушы экскурсия вакытында шушы музейның тарихы белән танышырга кирәк. Милли музейның ишек алды фотосурәтләргә сирәк кергән. Революция хәтлек чорда бер сюжет кына кергән. 1895 елда Иваново майданында Александр II һәйкәл куелган иде. Һәм шушы тантанада катнашучылар шушы ишек алдында аш уздырдылар тантанала. Шушы аш уздыручылар ишек алдында, музей ишек алдында фотосурәткә кергәннәр. Совет чорында бу ишек алды лишь субботниклар вакытында һәм бинаның ремонт вакытында кергән. Шуңа күрә казанлылар безнең ишек алдыны сирәк күрә. Менә хәзерге вакытта шушы ишек алдында төрле баталиялар үткәрелә торган булды. Әйтик, 1812 елгы Ватан сугышына, Бөек Ватан сугышына реконструкциялар. Балалар өчен сабантуйлар шушы ишек алдында уздырылды. Гостиный двор бинасының тарихы Иван Грозный чорыннан башлана. Ул вакытта Спас манарасы каршысында агачтан гостиный двор бинасы төзелә. 10 гасырның ахырында ул бина җимерелә һәм аның урынына таш бина төзелә. Тагы икеләтә 1770 елда яңадан шушы бина бастырыла башлый. Аның үзенчәлеге була. Әйтик, Воскресенский урамы буенча ул бина 2 катлы булып төзелә. Кече Проломный урамы буенча ул 3 катлы итеп төзелә. Ләкин узак елларда тормый 1774 елда Пугачев хәрәкәте вакытында бина әйтик җимерлек хәлдә кала. Ни өчен аның төньяк күрү-хотында Пугачевлылар пушкаларны унаштыралар һәм Казан Кремленә каршы тупларны оештыра башлыйлар. Легенда буенча, имеш Емельян Пугачев үзе шушы атуда катнашкан. Менә һәр шушы эпизод аның Пушкинның Пугачев тарихына кирип калган. Шуннан соң бер дистәләгән ел бина шул килеш тора. 18 гасырның ахырында безнең Казанга Павел I визит белән килә һәм аның боерыгы буенча 19 гасырның башында шушы бина яңадан төзелә башлый. Реставрацияләнә. Ул реставрация 15 елга сузыла. Менә хәзерге без әйткән бина шул бинага охшаш. Ләкин 1842 елгы янгын вакытында бинага ут кирде. Шуңа күрә яңадан реставрацияга бина басылды. Элекке вакытта шушы 18 гасырның башында төзелгән бина университет белән охшаш колонналар төзелгән. Менә шушы янгыннан соң колонналарда, галереяларда юкка чыкты. Яңа реконструкция безнең бинага инде музей ачу алдыннан булды. 1895 елда. Ул вакытта безнең шәһәргә зур бүләк биргәннәр. Иван Федорович Лихачев, вице-адмирал, үзенең энесенең коллекциясын шәһәргә бүләк итте. 40 меңнән артык экспонат ул вакытта. Һәм Казан фән сәяси күргәзмәнең экспонатлары да шул өлешкә кергән. Менә бу фотографиядә карасагыз, башкыш өстендә төрле скульптуралар куелган ул вакытта. Бер-ике скульптура монда да куелган. Андрей Федорович Лихачевның коллекциясыннан бер-ике предмет шушы элеккедән калган витринада куелган. Менә элеккеге беренче витриналар музейның шундый иде. 95 елда башта уйлаганнары пассаж бинасында музейны ачырга дип, ләкин ул бина килешмәде. Шуңа күрә шушы бинаны сатып, шушы бинада музей экспозициясе ачыла башлады. Реставрация вакытында иске тышкы формасын китерделәр. Төньяк күрү-хотта эклектика стилендә шатыр төзелде. Бинаның фасадында төрле скульптуралар куелды, лепниналар. Менә шул вакытка карап безнең музей экспозициясе яңгыннан соң 1987 елдан соң шул формада торгызылды. Сезнең күз алдында хәзерге гостиный двор бинасының макеты куелган. Әйтик, шушы гостиный двор бинасы
бір квартал били. Шуларның әйтик күп өлеше хәзер Милли музейга керә. Милли музейның биналары әйтик Воскресенский урамы буенча, 1 май майданы буенча, профсоюзны урамы буенча и 21 гасыр башында безнең музейга шушы элекеге геология разведка бинасын бердиләр. Угылда әйтик торак йорт, ул торак йорт 50-нче елларда төзелгән. Ни өчен? 30-нчы елларда истәмә әйтик Ленин урамы буенча и 1 май бинасы буенча 2 кат стелгән бинага. 50-нче елларда бина төзмәде, җимерелә башлады. Шуңа күрә шушы җимерелек бина урынына шушы торак йорт Сталин проекты буенча торак йорт төзеделәр. Хәзерге вакытта анда банк һәм кибетләр төрле урнаша. Безнең экспозициялар шушы Ленин урамы, Кремль урамы буенча 1 май майданы буенча төзелгән. Шушы геология разведка бинада реставрация эшләре алып барылырга тиеш. Конструкция, аннары шушы фондлар шунда күчкәч реставрация эшләре безнең бинага дәвам итәргә тиеш була. 30-нчы елларда 2 кат стелгәч, Казанлылар шушы бинаны Бегемот бинасы дип атый башладылар. Әйтик, хәзерге вакытта Бегемот музейның символы, и һәр елны Өлкәләр көне вакытында 1 апрельдә безнең музейга шул символга багышланган төрле мероприятияләр, квестлар үткәрелә Казанлылар өчен. Шушы бина 19-нчы гасырның башында төзелгән. Емельянов, архитектор Емельянов проекты буенча. Бу 2-нче кат как раз шушы проект белән торгызылган. Менә монда без генә кладканы калдырдык. Менә шушы 19-нчы гасырның башындагы 2-нче кат күтәргәндә кирпич кладкасы экспозицияда күрсәтелә. Менә бу видеопроекцияда бина ничек үзгәрде, ничек төзелде, видеопроекцияда күрергә мөмкин. Менә как раз җимерек хәлен күрсәттеләр. Бинаның яңа төзелешләрен, бинаның тышкы күренешләре хәзер ишек алдында күрсәтерләр. Менә бу пожар вакытында аны күрсәтәләр, как раз пожарный машиналар. Әле без пожардан соң да пожарный машиналары дежурда торалар, әле бер атнадан артык куркалары яңадан янгын булмас дип. Ут юк ул вакытта бинада милиция этләре белән тышкы якны периметр буенча саклады. Без музей хезмәткәрләре график буенча төн дежурда торадыр. Чит кеше кермәсен өчен ни өчен? Потому что пиаллар, кайбер пиаллары батылган. Без монда 2 реконструкция ясадык. Монда элекеге әйткәнчә татарлар һәм руслар сәүдәгәр эшләрен алып барганнар. Монда татар сәүдәгәренең кибете, анда сез читекләрне, баш киемнәрне күрә аласыз. Көнчыгыш әйберләрне металлдан ясалган. Монда менә ачылган ишек крохот лавкага, иске касса аппаратын күрергә була. Безнең Казан сәүдәгәрләренең фотосурәтләрен күрергә була. Монда да рус сәүдәгәренең лавкасы күрсәтелә. Анда күбесе әйтик, көнбатыш ут әйберләре, төрле сәгатьләр, бизәнү әйберләре. Әйтик, татарлар күбесе көнчыгыш әйберләр белән сату эшләрен алып бардылар. Безнең татар һөнәр әйберләрен. Әйтик, руслар күбесе көнбатыш әйберләрдән сату иткәннәр. 1000-нән артык монда лавкалар бар ул вакытта. Аннары лавкалар профсоюзның урамы буенча аст якта, бинаның аст ягында да бик күбәя. Бәлки музейның ишек алдында да булганнардыр. Но фотосурәтләрдә алар калмады. Сез монда экспозицияда күрәсез, безнең бинаның сурәте 1895 елда Александр II һәйкәл төзелгән, менә шушы һәйкәлне күрәсез. Александр II как раз Спас манарасына каршы торадыр. 18-нче елларда аны тармар иттеләр. Аның урынына 2-нче һәйкәл куйдылар һәм мәгълүматлар буенча имеш менә шушы һәйкәл 30-нчы елларга хәтлек безнең ишек алдында торган. Без сезнең белән тамашачылар экскурсия вакытында
Татарстан Республикасы Милли музейы һәм Гостиный двор бинаның тарихы белән таныштык. Ул тарих дәвам ителә. Хәзерге вакытта төрле чараларга багышланган мероприятияләр үткәрелә. Сезне яңа экспозицияләрне карауга, шул мероприятиедә катнашырга үзебезгә музей экспозицияләренә чакырабыз.